Федора Төти белән Федора Төти безгә исемнәр турында сөйли. Керәшендә исемне бузып әйтү, үзенә яраштырып әйтү бик киң таралган. Мин үзем былай язылыр буенча Федора, церковный буенча Феодора язылам. Әйтүләре буенча инде Педура. Федор дигән исемне. Федорны Пидор. Шулай Степан. Без аны Штапан дибез. Евдокия. Ул бездә Аудай, Аудук, Аудуш. Менә шулай бузабыз әйтәбез, үзебезгә ничек туры җайлы. Наталья, Натуш, Натук, Наталжа, Татьяна, Татуш, Татук, Мария. Җайлы гына исем югыйса. Ул инде бездә Марҗа, Машук, Машинка. Әллә ниндиләре бар. Дмитрийны алсак. Дмитрий. Димук. Иван инде анысы безнең, как всегда, Иван. Иринаны Уриня дибез инде без. Әпүк дигән исемне Агафья. Агафьяны бездә Үгәпи дип йөртәләр. Ефросиния. Ул Упенҗа, Упай. Нафанаил. Ансын инде аның бик кыскартылмаганнар. Напан дип йөртелгән нәралар. Нидән? Ольга, Ульке, Ульге. Егорны Җәгүр диләр инде бездә. Ефимны Җәпим, Җәмәк. Евстафины Җәштәпей, Әштәпей. Оннаны кайчакта йөрткәннәр Аннук, Нюрка. Үзегезгә ошыймы менә шулай үзгәртеп әйтү? Может, ошарга да, может, ошамаска да. Минем исемне аны берәү дә дөрес әйтә алмый. Шуңа күрә мин инде аңа өйрәнгән. Кыскартып кына кеше әйтерлек иттереп әйтеп таныштырам абышның танышкан чагында. Шул ук бер урамда 2-3 өй бергә торалар. Өчесендә дә Анна булырга может. Шуңа күрә дә кеше, видимо, ул вакытта исемнәрне үзгәртеп тә әйткән. Акулина. Ул безнең әйтү буенча Кулине. Аның балаларын Кулина Микайласы, Михаил, Микайла. Кулина Александра, Александр. Заман үзгәргән саен, йола гореф гадәте дә үзгәреп бара. Хәзер үз исеме белән әйтергә тырышалар.